Әби бабайлар белән уртак тел таба белү, эшеңә җаваплы карау һәм сабырлык. Социаль хезмәткәрләр әнә шушы сыйфатларга хас булырга тиеш. Пандемия әлеге һөнәр ияләре алдына тагында зуррак сынаулар, бурычлар куйды. Алар волонтер буларак төрле акцияларда катнаша. Бүген сезне Мамадыш районыннан шундый фидакарларның берсе Венера Гайнетдинова белән таныштырабыз. Нәсимә Ильина өчен Венера Гайнетдинова социаль хезмәткәр генә түгел, якын дуста. Бер-берсен ярты сүздән аңлыйлар. Кирәк булса, кибетенә дә чыга, даруханәгә дә барып килә, йорт эшләрендә дә уң кулы. Бик канәгатьмен Венераның эшеннән, бик канәгатьмен. Бик яхшы эшли, әйбәт булды, бик зур рәхмәт аңар. Мамадыш совхозы бистәсенең мәктәп урамында Венера Гайнетдинованы белмәүчеләр сирәктер. Үзенә беркетелгән 8 өлкән кешегә генә түгел, аларның күрше күләннәренә дә ярдәм итәргә ашыга ул. Узган елның язында пандемия белән бәйле үз изоляция режимы кертелгәч, волонтер буларак күпләрне азык-төлек һәм башка кирәк-яраклар белән тәэмин итә. Шул хәдәр әйбәт кеше, шул хәдәр күңелләре, ничек әйтәләр, дастархан дип. Скатерть. Вот шундый кеше. Бөтен нәрсәне алып килә, бөтен нәрсәне ярдәме инде бик күп төшә безгә, бик күп. Өлкәннәр белән эшләүнең билгеле үзенчәлекле яклары бар, ләкин күңелле дә ди социаль хезмәткәр. Иң мөһиме әби бабайлар белән уртак тел табу, үз эшеңә җаваплы карау һәм сабырлык. Венера Гайнетдинованың башка хезмәттәшләре дә аны үз эшенең остазы диләр кайгырту үзәгендә. Үзәкнең директоры Гөлнара Давыдова сүзләренчә, социаль хезмәткәрләр алдына COVID-19 тагында зуррак сынаулар, бурычлар куйды. Бу периодта безнең соцработникларның, конечно, эшләре икеләтә артты. Үзләренең генә эшен генә түгел, һәрберсендә бит шәһәрдә 10 әби, авыл тирәсендә 6 әби карыйлар. Аннан тышәле ул өстәмә бу колл-центрга, кайнар линияга килгән звоноклар буенча продуктларда тапшырдылар. Оннан тышәле безнең районга бөтен республика буенча ярдәм янәшә акциясе буенча коробкалар кайтарылды. Безнең специалистлар, соцработниклар бөтенесе дә 700-дән артык шул периодта 700-дән артык коробка тараттылар. Мамадыш районында 65 яшьтән өлкәнрәк һәм ялгыз яшәүче өлкән яшьтәге гражданнарга азык-төлек һәм дару чаралары илтү, коммуналь хезмәтләр өчен түләү яки башка гозерләрне башкару өчен булдырылган кайнар линия бүгенге көндә дә эшли. Чулпан Әмири, Илнур Юнусов, Татарстан яңалыклары, Мамадыш районы.